Ришат, biz seni Aliye bilen kirirsin, Aliye bilen kilirsin dep kötken idik. Sen munda Taliyanыңны кочаклап килеп кирдик. Aliye indi kızganışa karşı hazır indi soңгы күннәрен көтәбез аларса. Әзерләнәсез. Шуңа күрә инде әле бик борчылып калды, шуңа күрә киләлмәде. Менә бу әзерләнә ул теге өйдәгенә теге әзерлисездер инде бүлмәләр бөтенесе, киемнәр барысы да. Бүлмәне әзерләү бер хәл ул. Ришат, үзең әзерлисең. Мин әле пока аңлап бетәлмим.